Hayırlı gün, hürmetli tamaşaçılar. Mine hazır kimdir qaraydı attığı ya dva kapitan degan andaymış. Alar bir gadigine yaşaylar boy tugul ama bir-birsine niştir hürmet iteler. Kinolarını qaraylar da hazır. Bu kinoda biraz indi uylap çıgaralar indi o bulmaganını. Şuna qaramasdan o böyle artık yalgan itelmirler çünkü halk qarı күрә yalgan икән сизә шуңа күрә андый булачак мөмкин андый нәрсә дип шуны күрсәтәләр инде мөмкин нәрсә. Мәсәлән, сугыш вакытындамы менә хәзер китеп барганда күрсәтим дигән идем. Инде бу вакытта әле тема урысча созрела, монда пеште дисә дә була микән. Мәсәлән, анда теге өстәл теге узайна тайтырган авыр шундый зилдәй дип әйтәләр. Әйтерсең шуйыннан ясаган. Шуны чыгарып башлаганнар. Хәзер инде модадан чыкты. Вакытында шуны сатып алсалар да вакыйга, событие. Сезгә инде кайсы сүзләрне тәрҗемә итеп барам, чөнки халык кайсылар кемдер аңламый. Телне белергә кирәк, шуңа күрә белеп торсыннар. Вакыйга дигән ул событие дигән мәсьәлә. Ул вакытта теге шаяртып язган иде. Өйләнешәләр дә кооператив түлиләр, копили на мебель, потом нәрсә на машину, потом нәрсә шулай. Ну, ул катлаулы тормышта кеше ничек торалар менә беләсезме? Карапта мәсәлән, татарча шторм кызганычка каршы белмим инде. Җил давыл менә бу теге җир йөзендә ул атыгында белмим ничек атарга. Анда бит әйтәләр максималь концентрация, тәртип саклыйлар. Дөнья кайгысы бәрмәсен дип. Шуңа күрә ул авыр чакларда, катлаулы чорларда гаиләләр дә алар инде ничектер ызгыш булса да андый бик тирәнле булмаган инде алар. Тирәнле булмаган ызгышлар. Теге укыдым мин әле истә калды. Миндә элек бер китап рассказы советских писателей дип бер санда язган революциядан соң нидән инде Загстан чыга да бер хатын кыз иргә шуның белән иргә кияүгә чыгып аны гел эшләтә. Менә баралар да базарга, менә шушы мендәр ошады, мондый адия ошады дип шулай. Ул вакытта аны танкыйтьләп торганнар. Чөнки бер ягыннан ул тирән мәгънәле инде. Иң зур байлык шул түгел инде ул теге менә теге чүпрәк нәрсә аны белән менә чыгарып ташлар. Ул өстәлне алганда шатланганнардыр инде. Әле теге машина хуҗасы турынан сөйлиләр, мазаклап. Машина хуҗасының ди ике бәйрәм була, ике бәхетле көн сатып алганда һәм анардан кутылганда. Шуң кебек бу да өстәлне алганда бәлки алар шатланып инде кунаклар белән утырганда соңдан инде ул өстәлдән туйып чыгарып ташлаганнар. Инде тагы шатланалар, менә яңаны алдык дип. Менә җәмәгать мәгънәсе кайда диерсез? Мәгънәсе минемчә шунда. Тормышта ярышалар. Бер-берсеннән матуррак яшибез нәрсә дип шул бәхет дип. Ул бәхет түгел. Менә әгәр дә гаиләдә Алла сакласын берәү ширли башласа, шунда тотыналар. Менә икән. Менә бу бәлки Аллаһ Тәгалә акыл бирәттер шулай. Менә иң бәхет инде саулык, иминлек, татулык. Аны безгә нитмиләр, менә булар тату яши. Имеш байлыгы булмаганга игътибар итмичә кеше нитми бер качанда. Менә мин сезгә көнләшәм, сез тату, бәхетле яшисез, кырлышмыйсыз димиләр. Керәләр дә имеш, нинди матур йортлары, җиһазлары матур, бер-берсенә шул көнләшеп инде кунакка йөриләр бит. Йөришкәч инде бер-берсенә ярышып, тегеләр күзләре ялтырап карый. Әйтерсең бу. Менә әйтәсең килә
Үзем тәҗрибәдән әйтәсе килә. Ничә йортларда булдык. Ничә йортларда булдым. Кунакта күреп торам. Әле 1-2-3 җөмлә үзара сөйләшкәннән аңлап була. Бирала ничек инде. Бераз инде әкрен нигә психологка әйләнә әвәрелә башлыйсың, чөнки анда теге бер вакытта сөйләгән менә хатын-кызлар бала Муса дип бик горурлана, нитә, киявын ирен җәһалә җефетен соңга сукмый, картайгач бер үзе кала да елый. Бу теге хуҗасы безнең барган җирдә төртеп куя, ишеттеңме кадерем ди. Шул аңладым инде, аларда шундый бер мәсьәлә бар икән, катлаулы үзара алар инде соңдан хәле ахырында баласына да айырганнар. Шунда карамастан ул барыбер инде хатыны аны ничектер кимсетәм икән әллә. Ул бер вакытта мин бер хәзрәт әйтте, ул ди, хәзрәт әйтте, мине чакырды ди өйгә ди, килә зихар ди. Чөнки өйдә ди хатын шыкый ди. Менә әйтәсем килә ул. Ул менә тормышта шулай. Кеше урысча әйтмешли ложный ориентиры. Менә шул байлык, әле хәзрәт әйтә, ул дөрес әйтә ул. Байлык 1 айлык белмим мәңгегә ди. Чөнки безнең халык, татар халкы гомердән бурын заманнан танылган шул. Ничә фарси телен белгән, гарәп телен белгән, түрк телен белгән, үз телен белгән, әйтәсе килә, шуның белән дөньяда танылган халкыбыз. Ул байлык, шул белемле кеше беркайчанда югалмас. Без менә кеше уйлый байлык. Менә ошо яңа карават алдым, яңа диван алдым, яңа машина алдым. Һәркайсы күзләре ялтырап, көнләшеп, алар үләрдәй торалар. Ул байлык түгел. Берәү туганның ширләп китсә, я үзең ширләп китсәң, ул байлык та кирәкми. Менә әйттем Шопенгауэрны. Ул әйткән, дөньяда иң зур байлык беренче дигән. Үзеңнең сәламәтлегең, икенче байлыгың инде гаилә исәнлегеме, татулык гаиләдә шул әйтәс килә. Сәламәтлек кеше кирәк үзен уйларга. Алар теге сәламәтлеген курбан итәләр кайсы вакытта. Акча керсен. Теге бер нәрсә шөгыльләнә кеше үзенә күңел ашаганны. Хатта сорыйлар, акча китерәме дип. Әле Аркадия Верченкода бар бер язу анда имеш ни өйләнәм ди, аны сорыйлар. Күп акча бирәме? Бирнә, ягъни приданный тагы нәрсә дип. Күбесе шулай сорый. Ул әйтә, яза берсе дә имеш ни сорамый ди, яратасыңмы дип шулай. Шуны әйтәсе килә. Шөгыльләнгән эше мәсәлән кеше эшли, аннардан сорамыйлар, яратасыңмы, ошыймы эшең, бәхетлеме син дип. Юк, акча күп китерәме? Акча күп аласыз, тотыналар менә бер сорашыга. Әгәр дә сез шулай уйласагыз, яшәгез, менә мин сезгә аны мәҗбүри сезнең карашыгызны, фикерләрегезне бозасым килми, әйтәсем килә. Ул үзегез бара-бара аңларсыз, кем хак, шуны әйтәсе килә. Әгәр дә шул фикердә каты торасыз, тора бирегез, ул сезнең хокукыгыз, чөнки менә әйтәсе килә, кайсы вакытта шул теге бәхетле кешеләрдән, үзен чын бәхетле санаган кешеләрдән артык булмас сорарга бәхет нәрсәдә